Hayırlı gün muhterem tamaşaçılar. Barşabızga da hayırlı cumga günleri nasip bulsun degan tilekte bugün de sizin bilen efirda men Miңназым Сәфәров булырмын. Бүген безнең җәмгыятьтә зур акча эшләү, бай тормыш итү, уңышлы эш урыны турында сөйләү торган сайын зуррак урын ала башлады. Әлбәттә, акчасыз яшәүләре җиңел түгел, әмма халыкны халык итә торганы рухи байлык икәнен дә истән чыгармыйс иде. Без бүген студиягә шул хакта сөйләшү өчен бик тә үзенчәлекле бер талант иясен чакырдык. Иннар Илдар улы Шәрәфетдинов Башкортстанның Илеш районы Дөмәй авылында 1995 елның 29 майында туган. 5 яшендә сәхнәдә чыгыш ясый башлаган. Бүген ул интернеттагы социаль челтәрләрдә гитара белән татар халык җырларын башкаручы, үзенчәлекле җырчы һәм блогер буларак билгеле. Татар моңа конкурсында 2нче дәрәҗә дипломга лаек була. Төбәк конкурсларында гран-прилар яулый. Бер юлы 2 югары уку йортында белем ала. Спорт белән шөгыльләнә. Хайырлы көн Илнар. Исәнмесез? Хайырлы көн. Башкортстаннан кадәр безнең студиягә килүегез өчен, кунакка килүегез өчен бик зур рәхмәт беренчедән. Икенчедән, шуннан да гитарда җырлаучы синең яшьтә икән дә баянда җырлаучылар җитәрлек хәзер заманда, әйме? Мөмкинлек бар. Теләк бар, әміне нәк тамашачылар нәк сені яраталар. Моның үзенчәлеге бар дип беләм, чөнки башкалар үзләренә уйнап калсалар, син үзеңне уйнап калмыйча башкаларны да өйрәтәсең. Менә моны син махсус сайлап алдың, әле үзеңнән үзе килеп чыктың, менә мондай үзеңнең форматың дип әйтәбез инде хәзер итеп әйтсәк. Уенда барысы да әкренләп, менә видео язмалар эшләп, бастыра барган сайын, җырларны тыңлагач, тыңлаучылар инде сораулар яза башладылар. Ничек бу җырны уйнарга мөмкин? Ни рәвешләр өйрәнергә дип, ярдәм итә аласыңмы дип. Һәм инде мин шуны хатларны укып, үзем дә видео дәресләр эшләргә ниятләндем. Һәм эшли башладым. Интернет бу шундый нәрсә Илнар, беләсеңдер, аңлыйсыңдыр, әйме? Анда интернетта социаль челтәрләрдә бигрәк әйме? Җирәгеңне чыгарып күрсәтсәң дә, ул синең җирәгең түгел дип әйтергә мөмкиннәр, әйме? Аның икенче җирәге бар дип әйтергә мөмкиннәр, бу сыйы салма булды дип. Яки анда синең яхшы эшеңнән дә начарлык табырга мөмкиннәр. Менә бу менә мондый кимчелекләргә ничек карыйсың интернеттагы? Гомумән әйтергә кирәк шуны, һәркем үз фикерен ирекле рәвештә белдерә ала. Һәм инде моңа артык ниндидер әһәмият кешене кимсетмичә генә. Әлбәттә анысы бар, әлбәттә анысы мөһим. Һәм инде моңа тыныч карарга кирәк. Шулай була тиеш дип карарга кирәк. Аңа артык зур әһәмият бирергә кирәкми. Бу яшьләр позициясе дип карарга кирәк. Чөнки аларның хәтерен калдыра торган нәрсә, теге һәркемнең үзенең дөрес булмаганмы, дөрес булганмы фикерен эшләп табарга маташуы күп вакытта кешеләрнең хәтерен калдыра. Шуңа күрә әйтүем. Безнең татарда гитара тотып җырлаучылар сирәк. Сәхнәдә дип әйтәбез инде, без тормышта әлбәттә бар. Без өйдә дә гармонда, әйме? Сәхнәдә дә ул сәхнәсендә, ләкин зур сәхнәдә гитара белән уйнаучыларны бармак белән бер кул бармаклары җитә торганда, әйме? Мин белгән кадәрсе гафу итәрләр. Зөлфат Хаким, Илназ Сафиуллин һәм шуның белән бетте дип бугай. Ялгышмасам, әйме? Менә гитара уен коралын алырга сиңа нәрсә этәрде дип әйтегенде. Нигә баян түгел дип әйтмәкче булам? Мин инде башлыйсы киләшеңдән минем әтием оста итеп баянда уйный. Мин аның уйнаган балачактан ук ишетеп үстем. Һәм инде шуңа өстәмә белеп калдым, аның яшь вакытта гитара белән дә шөгыльләнгәнен укыган чакларында. Мин булай да үзем кызыгайдым гитара уен коралы белән. Ул хакта укый идем, видео язмалар карый идем. Һәм инде әти минем кызыксынуымны белеп, күреп, ул миңа туган көнемә гитара бүләк итте. Әтиеңнең тормышка ашмаган хыялын син ашадың булып чыга инде, гадәттә. Ул инде гитарда уйнап алган, ләкин ул күбрәк баянда уйный. Һәм инде ул менә шул минем омтылышны күреп, теләкне күреп, шундый бүләк ясады миңа. Үзлегеңнән өйрәндеңме? Мәктәпкә җиреп? Мин инде безнең хәзер интернет булгач инде мөмкинлекләр бар. Кирәкле дәресләрне эзләп табып була, һәм шул дәресләрдән карап, әкренләп төшенә башладым һәм әлеге вакытта да дәвам итәм төшенүемне, өйрәнүемне. Теге бүрәнә аша бүрек куганчы Илнар әйдә бер уйнап күрсәт әле. Әйдәгез. Тамашачыларга. Сталыңны күрсәт. Башкарасы җыр Васил Галимов көе, Роберт Миңнуллин сүзләре, янкеләр, тупыллар. Sen
ülkelerine Jillerde isele Bilem gımır buylarına Min adığa uqırlar Enkey kibik yankiller Etkey kibik tuğlar Bilem gımır buylarına Min adığa uqırlar Enkey kibik yankiller Etkey kibik tuğlar Yankiler ürettiler Yaşar alaş gülerge Tuğan jirden kitünne Yaşım bilen tülerge Bilem gımır buylarına Min adığa uqırlar Enkey kibik yankiler Etkey kibik tuğlar Bilem gımır buylarına Min adığa uqırlar Enkey kibik yankiler Etkey kibik tuğlar Olar meni sağınadır Mime selam yollaydır Tuplar sizdirmese de Yankiler yağlaydır Bilem gımır buylarına Min adığa uqırlar Enkey kibik yankiler Etkey kibik tuğlar Bilem gımır buylarına Min adığa uqırlar Enkey kibik yankiler Etkey kibik tuğlar Enkey kibik yankiler Etkey kibik tuğlar Rahmet İlnar. Күңелгә тия торган һәм сүзләре һәм көе белән матур җыр. Менә моны тыңлаган тамашачыларыбыз да, мин үзем дә менә әзер кеше, сез бит инде киллиятны тамамлаган, музыка киллиятны тамамлаган институтта укыйсыз хәзер бүгенге көндә сәнгать институтында. Әни эшләп тыңлаучыларыбыз яраталар, мин аны беләм, интернеттан киңлекләренә менәрлегән кеше сезгә яза, рәхмәтләр әйтә, җыладым дип әйтә, җылаттың дип әйтәләр. Әлбәттә, интернеттан тамашачы фикерен, мәхәббәтен яулау бер, ләкин зур залларга да керү теләгең юкмы дип әйтәм. Әлбәттә инде һәр башкаручы, һәр җырчы ул хакта уйлый һәм ул якын мәсьәлә дип әйтәм. Алла бирсә, насыйп булсын киләчәктә тамаша залларында шулай очрашырга, күрешергә. Насыйп булсын, әлбәттә шулай булсын, ләкин шундый заманда яшәйбез, Илнар, тиз бара торган менә бүген бер җырны уйлап чыгаралар һәм шул җыр белән генә танылып артист булып киткән кешеләр бар. Менә син теге классик рәвештә бармасын киләйин диме? Башта үзләштерергә бөтен мөмкинлекләрне җырның, сәнгатьнең, аннан соң гына тамашачы каршына чыгарга. Дөрес аңладыммы мин? Монда әлбәттә иң элегендә нигез алып, белем туплап, һәм инде шуның белән анары сәхнәгә чыгу миңа калса ул дөресрәк. Амин шулай булсын. Ләкин тагын бер нәрсә, бер сорау бирергә тиешмен мин сиңа, Илнар. Сәнгать бик көнчел нәрсә дип әйтәләр. Синең әле тагын икенче һөнәрең бар, хукук белеме буенча име? Уң керегә тора икенчесе име? Һәм син чынлап торып тагын бер төр спорт белән шөгыльләнәсең. Воркаут диләр инде аны, диләр, халыкара телдә ул урам гимнастикасы ялгышмасам име? Әйе, нәкъ шулай. Әйе, теге профессиональ дәрәҗәдә җиткереп әйтергә була, шөгыльләнәсең. Менә булар бөтенесе бер нигә суяр микән? Сәнгать моны кичерер микән дип әйтмәкче булам. Минем әйтәсем килә, алар бер-берсен хәтта тулыландыра дип әйтер идем.
Һәр кайсын аерым карамыйм, алар һәркайсы да миңа якын, мөһим. Шуңа күрә мин алай андый фикердә түгел. Алайса икенче яктан килеп бирәм сорауына. Хукук белгечлеге турында икенче югары белем ул запас аэродроммы ул? Яки җир белән генә яшәп булмас дигән нидән чыгып эшләнгәнме? Монда мөмкинлек бар иде, мәктәпне тәмамлагач, минем имтиханнар нәтиҗәсендә керергә. Һәм инде документларны тапшырып карагач, үткәч инде булатырсына кереп карыйк, укып карыйк дигән исәптән эшләнгән әйбер. Җырга кайтабыз, сәнгатькәләрне кайтабыз. Җырлап яшәр өчен нинди шартлар булырга тиеш, сиңа калса? Җырчылар гаиләсендә туаргамы, шундый мөхиттә яшәргәме, ул маугы булырга тиешме, ул уен коралын булырга тиешме, мин сиңа әле башка нәрсәме? Мин инде үземнән чыгып әйтә алам. Мәсәлән, минем әтием баянда уйнап җырлый, әнием бии, матур итеп шигырьләр укый. Мәдәният Йортында эшли, әйе, шулай ук апам да кечкенә вакыттан ук сәхнәдә биеп йөри. Шуннан минем абыем да, ике туган абыем Айдар Акыпов җырчы, җырлый. Һәм инде әйтәсем килә, гаиләдәге мөхитнең тәэсире бик зур. Һәм шул тәэсир астында үскәч, шуны үзеңә сеңдереп, әлбәттә син аны ул синең бер өлешең әйләнә үзеңнең. Спорт белән шөгыльләнүең, бу бит инде сәнгать кешеләрен без күргә өйрәнгән, алар теге бу дөнья кешеләре түгел, менә хискә генә биреләләр дә, аларга тән дә кирәкми, аларга спорт та кирәкми. Менә син бу очракта ничектер теге гармонияны икенче яктан тапкансың шикелле. Ул хәтәр төрләрнең берсе бит инде воркаут, анда көч кирәк, анда теләсә кемнән була торган эш түгел шикелле. Була, барысында була. Иң мөһиме теләк булса, калганы барысында була. Монда инде воркаутка килгәндә, воркаут белән шөгыльләнү, анысы да минем әтием спорт белгеченә кандидат көрәш буенча. Әйе, спорт һәм инде аның менә кичкенәдән шөгыльләнгәнен күреп, ул бик яратып спорт оста һәм яратып спорт уеннарын уйный, шөгыльләнә. Аны күреп, мин һәрвакыт аның кебек булырга теләйдем, аңардан өлгә алып торам. Һәм инде шулай ук интернет киңлекләрендә юлыктым нәкъ менә шушы урам гимнастикасына багышланган видео язмаларга. Һәм инде ул мине гаҗәпләндерде, шаккаттырды, һәм мин үземә сорау бирдем, нишләп мин шулай эшләмәскә тиеш? Һәм инде шуннан алып мин шөгыльләнә башладым, үземнең әйтик тән мөмкинлекләрен арттыру өстендә эшли башладым. Чөнки шөгыльләнү ул иң беренче чиратта минем өчен шу тәннең мөмкинлекләрен, чикләрен киңәйтү. Ни кызганыч, тапшыруыбыз азагына якынлашып килә, Илнар. Без күчәбез Марсель Пруст сорауларына. Синең төп сыйфатың үзеңнең? Тынычлык. Мин тырышлык пәсләрем, үзем белгән кадәрсеме? Иратлардагы син югары бәяләй торган сыйфатлар. Сүздә тору. Хатын кызлардагы шундый. Ихласлык. Синең иң зур җитешсезлегең? Ашыкмау кай вакыт. Синең өчен иң зур бәхет? Якыннарның исән сау, сәламәт булу. Яраткан төсең? Ак. Тормышта сөймәгән нәрсәң? Икейөзлек. Кайсы чорда яшәргә теләйсең? Нәкъ әлегесендә. Рәхмәт ихлас җавапларың өчен, Илнар. Алга таба да шулай иттереп, тырышып, үз исендә эшләп, безнең милләткә хезмәт итә торган бер алтын баганасы булуыңны телибез. Сезгә чакыруыгыз өчен, әңгәмә өчен зур рәхмәт. Халыкка хезмәт итү юллары бихисаптыр. Һәркайсыбыз шул кыйблага карап, үз сукмагын салса, татар дигән милләткә бернинди дә куркыныч янамаябыз. Исәнлектә күрешик.